Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 март, сейшәмбе. Студияда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Без туры эфирда эшлибез. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә иң матур, иң изге теләкләрдә калабыз. Гадәт буенча тапшырубызны бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгалардан башларбыз. Ел сайын 12 мартта Россия Федерациясы указы негізінде юстиция министрлыгының җинаят башкарма системасы хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме билгеләп үтелә. Көн очраклыгына сайланмаган. 1879 елның 12 мартында Россия императоры Александр II Россиядә җәзаларны үтәүнең бердәм дәүләт системасын оештыруга нигез салган департаментның оештыру турында указ чыгара. 1832 елда балетта беренче тапкыр пачка дип исемләнгән күлмәк кулланыла. Пачка купшы күп катлы балет юбкасы. Бу җиңел, җилфердәп торган ярым үтә күренмәле тукымадан модалы байл бүлмәгенең театральштырылган варианты. 1832 елның 12 мартында Парижда Сильфида балет премьерасына беренче тапкыр бу яңа киемнәр тәкъдим ителә. Пачка танылган француз рәссамы һәм модельер Эжена Лами рәсемнәре буенча эшләнә. Бүген Россиядә төшенкелекне тыю көне. Яздан башка теләсә кайсы вакытта күңелсезләнеп була дип шаярталар. Чөнки яз кырган агач төпләрендә җанландырып җибәргә сәләтле. Ә табигать безгә һава белән ләззәтләнергә вакыт дип дәшәсман. Кешеләр кулларын төшереп, күңелсезлеккә бирелергә тиеш түгел. Елмаеп, тормыштан тәм табып яшәгез. Гаилә ялына багышлап, Габдулла Тукай музейында балалар дөньясы 100 ел элек күргәзмәсе бара. Элек шәһәр һәм авыл балалары нинди китаплар укыган, ничек күңел ачканнар, гасырлар читендә татарларның бала чагы нинди булган? Бу сорауларга җавапны бергәләп карап китик. Күргәзмәгә килүче тамашачы республикабызның милли музее фондларыннан 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башында булган татар балалар дөньясы белән таныша ала. Биредәге экспонатлар гасырлар күпраша безне узганнарга алып кайта. Күргәзмәдә ул инде 100 ел элеккеге Габдулла Тукайлар чорындагы балалар тормышын тәкъдим итәбез. Шул чорда балалар ничек уйнаган, нинди киемнәр кигән, нинди китаплар укыган, һәм гомумән балалар тәрбиясе нинди булган. Менә шул сорауларга без инде экспонатлар аша җавап табарга тырыштык. Мәсәлән, әлеге күргәзмәдә Әхмәт Гәрәй Хәсәниләр, журналистлар, Тукай белән бергә хезмәттәшлек иткән күренекле шундый шәхесләр гаиләсендә балалар уйнаган плато тәкъдим итәбез. Шулай ук күренекле шәхесләрнең балаларының фотосурәтләрен күрсәтәбез. Мәсәлән, шагыйрь, тәрҗемәче Сәгыйть Сүнчәләйнең малае Билсапитта төшкән фотосурәт, Әхмәт Гәрәй Хәсәниләрнең балалары төшкән фотосурәт, Фатих Әмирханның туганнары балалары белән төшкән фотосурәт. Минем үземә шәхсән ошаган тагын бер фото бар. Ул бер татар егете, кичкенә генә 2-3 яшьлек сабый күрәбез инде фотода, кулына Кояш газетасы тотып төшкән һәм без инде әлбәттә Кояш газетасы белән янәшә күрсәттек. 20 гасыр башында уенчыклар үзгәреш кичерә. Кулланышка хуҗалыкта булган уенчыклар керә. Балалар кичкенә арбалар, сукалар, уен эрләүчләр белән уйный башлый. Аларга карап, фотога Галимуллинның да хатирәләре яңара. Мин үскән еллар ул сугыш еллары. Әти минем сугышка киткән, дөрес ул бик уста тимерче булган. Безгә балаларга без 3 ир бала калдык бит инде, аңардан мин иң кичесе. Ясый торган булган. Шул тимерләрдән төрле күрәкләр, тырмалар, шундай уенчык инде әйберләр, хәтта бер теге сука ясап биргән әле ул, шул сука нәкъ менә сукаларга мөмкин булган итеп ясап биргән. Менә әтиеңнән калган, әтиеңнең кул җылысы тигән дип, әби Сәрби Җамал әби һәр вакыт әйтә торган иде, менә шуның белән уйный торган идем. Бүтән уенчыклар сугыш вакытында булмагандыр инде. Ул вакытта гомумән уенчыкларны кибеттән сатып алу булмаган. Без үзебез ясый идек шунда. Нәрсә кулга эләгә, шулай
уйный торган идек. Дөрес уенда бик эләкмәде инде безгә. Сугыш вакыты бит. Малайлар ир-егетләрчә төпле уенчыклар белән мавыкканда, кызларының яраткан шөгыле курчак белән уйнау булган. Чүпрәктән һәм агачтан ясалган курчакларның йөзләре юк. Чөнки йөзсез курчак җансыз дип саналган. Димәк, ул балага зыян китерми дигән фикер йөрткәннәр. Нәкъ шул чорда балалар өчен беренче татар газета-журналлары чыга башлый. Аларның битләрендә өстәл уеннарына әһәмият бирелгән була. Шуларның кайберәүләрен Тукай музей хезмәткәрләре тәрҗемә итеп, күргәзмәдә тәкъдим итә. Һәм безгә музейга килгән инде нәни дуслар без үзләренең әтиәниләре белән шул уенны уйнап карыялар. Мәсәлән, менә шундый бер уен. Кием чистартырган щетка һәм инде бакыр акча 10 яисә 20 тиенлек дип тәкъдим ителә Тәрбиятел әтфәл журналында. Аны ушыңа саласың һәм щетка белән шул акчаны инде әкрен генә ышкып төшерергә кирәк. Иптәшең төшерә алмаса, акча сиңа кала. Төшерә икән инде акчаны бирәбез. Ләкин аның бер сыры була. Акча берничек тә кулдан төшми, ябышып кала. Һәм шул турыда Тәрбиятел әтфәлгә язганнар. Һәр уенның аның тәрбияви үзенең функциясе бар. Ул халык кешенең аңын үстерә, ул кешенең физик яктан тәрбияли, ул кешене рухи яктан тәрбияли. Матур туган телебезне, туган милләтебезне, туган халкыбызның бөтен рухи матур сыйфатларын ничек саклаганна алар һәм әлбәттә бу уеннарда бик нык булышкан. Балачак, уен һәм уенчык. Булар бер-берсеннән аерылгысыз төшенчәләр. Уен аша тирә-якны, тормышны тану бара. Уенчыклар аша киләчәккә караш салына, һөнәр нигезләре алына. Балалар өчен уен ул гомум тәрбия чарасы, эшкә өйрәнү чарасы, фикерләүне үстерү. Гомум балалар өчен уен инде ул нәкъ менә ризык кебек име жан азыгы, аның өчен үсү өчен кирәкле булган иң кирәкле шөгыльләрнең берсе. Яз табигатьнең вәгъдәсе. Вәгъдә ул өмет. Җанда мең өмет уяна, язлар килсә көлеп. Фәнис Яруллин. Без туры эфирдә эшлибез, уңышлы матур көн теләп дәвам итәбез. Рус совет композиторы Василий Иванович Виноградовның тууына быел 150 ел. Сания беренче татар операсын иҗат итүдә катнашкан композиторга багышлап, Камал театр оркестры зур концерт әзерли. Бу турыда без студиябызның кунаклары белән сөйләшербез. Лилия Алсу, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Миңа калса тамашачыны искиткеч матур, үзенчәлекле концерт кичәсе көтә. Менә нинди әсәрләр яңгырайчак икән бу көнне? Василий Виноградов безнең татар театрга күп спектакльләргә музыканы язган. Шул музыканы без уйнаячакбыз. Һәм тагын Александр Ключерев татар милли көйләрен бик күп эшкәрткән оркестрга, аның Идел буе симфониясын без башкарачакбыз. Һәм тагын бу көннәре яши торган Михаил Плетнев, композитор, пианист, дирижер, аның татар рапсодиясын халыкара конкурсларның лауреаты Сәйдәш Фахразиев башкарачак, безнең солистыбыз. Шул менә тагын Бетховен турында Василий Виноградов шул спектакльләргә күп классик композиторларның әсәрләрен кушкан. Шуңа күрә Бетховенны да бик күп кушкан, бик күп яраткан. Шуны без тулысынча 3-нче симфониясын яңгыратабыз. Бу классик концерт дип әйтсәк тә була, шулаймы? Әйе. Монда инде җырлар булмый. Җырларны артистлар башка программага әзерләр булып чыга, шулай бит. Менә Василий Иванович Виноградовның исеме, фамилиясе бүгенге көндә киң таралмаганда кебек. Аңа менә 150 яшь дип әйтәбез инде без. Шулай да, менә сез дә әйтеп киттегез, бу шәхес татар музыкасын, татар сәнгатен үстерүгә гаять зур өлеш керткән кеше бит.
Әйе, Василий Виноградов рус милләтеннән булуына карамастан, ул татар музыкасы үсешенә бик зур өлеш керткән. Ул үзе Алабуга шәһәрендә табиблар гаиләсендә туа. Аның бала чагы, үсмер чагы Уфада үтә һәм кечкенәдән ул музыка белән шөгыльләнә, кызыксына торган була. Ләкин шуңа да карамастан, ул үзенә бөтенләй башка төр профессия сайлый. Ул Мәскәү университетына юридик факультетка укырга керә. Анда укыган чорда параллельно Мәскәү консерваториясында ул музыка дәресләре, шәхси музыка дәресләре ала, бик танылган скрипачка әйләнеп китә һәм беренче әсәрләрендә инде менә нәкъ Мәскәүдә укыганда консерватория оркестры өчен иҗат итә. Уфага кайткач, ул беренче менә Башкортстанда яшәүче башкорт, татар һәм мари фольклор иҗатын өйрәнә башлый, аны иҗат итә һәм аны 1921 елны Казанга укытырга музыка техникумына чакыртып алалар. Шуны ул татар радиосы оркестрында эшли башлый һәм аның беренче менә иҗади дуслыгы Галиәсгар Камал исемендәге академия театры белән башланып китә. Ул театрның бик күп спектакльләренә музыка бизәлешләре ясый, оркестровкалар эшли. Әле Салих Сәйдәшев Мәскәүдә укыган чакта ул Галиәсгар Камал театры оркестры белән дирижеры була, аның җитәкчесе булып эшли һәм аның менә беренче зур эше Солтан Габаши һәм Газил Әл-Мөхәммәтов белән берлектә Сания һәм эшче опералары. Шулай ук әле әйтергә кирәк, Ключеров белән берлектә алар татар халык җырлары дип исемләнгән җыентык иҗат итәләр. Беренче китап була. Сез икегез дә оркестр хезмәткәрләре. Шулай бит, димме? Менә оркестр, театр оркестрында эшләү нинди өстәмәләр бирә, кайсы ягы белән кызыклы дип сорыйсым килә сездән, Лилия? Артистлар белән аралашу, без күп спектакльләр алар белән куябыз, режиссерлар белән. Шул бик кызыклы, бик күп төрле кичәләр әзерлисез, шулай бит, спектакльләр белән өстәмә, шулай ук музыкаль кичәләрдә үткәрү мөмкинлеге бар. Һәм инде артистларга үзләренең сәнгать ягыннан театр артистлары гына түгел, ә инде җырга осталыкларын күрсәтергә мөмкинлекләр дә бар. Василий Виноградов ул бит скрипкачы булган һәм шул вакытта Татарстанда ничектер скрипка музыка уен коралының нидер күтәрелеше, нидер популярлашып китүе булган. Әйе, популяр башлау. Менә ничек дип әйтим, ул вакытта бит инде ничектер татар музыкасында бөтен талантлы шәхесләр менә шушы бер вакытта туган дип әйтикмесең инде, менә шул безнең Салих Сәйдәшев та скрипкада уйный торган булган бит инде кичкенәдән үк. Менә Василий Виноградов та скрипкачы танылган булган. Һәм менә алар татар музыкасында нәкъ скрипканы модага кертеп җибәргәннәр. Әйе, инде 22 мартта тамашачыларны көтеп калабыз зур концерт залында. Салих Сәйдәшев исемендәге килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Концерт матур, күтәренке рухта узсын дигән теләктә калабыз. Бик рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызны табигый киңәшләр белән дәвам итәбез. Ана сөтенең файдасы турында яхшы билгеле. Ләкин сабый үскән сайын ризык та, витаминнар да күбрәк кирәк бит. Менә шул чакта өстәмә ризык мәслихәт. Табиб киңәшләре сәхифәсенең бүгенге чыгарылышында сүз өстәмә ашату турында булыр. Biz бәләкәй балаларга менә сөттән тыш ризыкны прикорм дип әйтәбез, бит. Бик иртә дә, бик соң да биргә тиеш түгелбез. Кай чакта ул иртә бирелә, кай чакта соңрак бирергә мөмкин, ләкин аның булай иң еш, иң оптималь вакыты 5,5 айдан башлап 6 айга чаклы. Кай чакта кайсы бер авырулар булган балаларга прикорм 4 айдан ук башлап бирелә башлый, ләкин ул һәр балага да ярашлы нәрсә түгел. Прикормны бик иртә бирүнең аның негатив яклары бар. Шуңа күрә прикормны бик иртә бирергә ярамый. Һәм шулай ук прикормны бик соң кертү дә ул да зыянлы булырга мөмкин. Шуңа күрә аның оптималь вакыты сәламәт булган булу өчен
оптималь вакыты 5,5 айдан башлап 6 айга чаклы. Без прикормга жеңил карый башладык. Иглегерәк прикорм ул тыйынча әйтергә дару биргән күп бирәләр. Грамм белән үлчәп, айырым, калагычыннан гына ул бик дөрес нәрсә түгел. Бүгенге вакытта без прикормга жеңелрәк карыйбыз. Беренче прикорм булып яшелчә пюресе булырга мөмкин, беренче прикорм булып боткалар булырга мөмкин, һәм ни кызык, беренче прикорм булып ит тә булырга мөмкин. Менә шушы ит, яшелчә һәм боткалар алар беренче прикормга керә, шулардан башлап прикормны бирәбез һәм өчесендә бер атлы, bir yarım ай эчендә балага кертеп бетерәбез бүтән төрләрендә. Прикормны иртә кертү ул бары тик аерым бер авырулары булган балаларга гына карый. Мәсәлән, йөрәк авырулары булган балаларга кайчакта 4 айдан башлап прикорм бирә башлыйлар. Бик каты массасы җитмәгән балаларга прикормны иртә кертергә мөмкин. Кайчакта аларның прикорм схемалары аерым. Кайчакта аларга майлы ризык бирә башлар. Авыру булмаган балаларга гадәттә өстәп майларны 7 айдан башлап йомырканың сарысын бирә башлар, 8 айдан башлап сыйык май бирә башлар. Менә шундый калориясе бик җитмәгән балаларга кайчакта майларны, мәсәлән, зәйтүн майын, оливка майын 4,5 айдан башлап бирергә мөмкин. Ләкин бу аерым, бу һәр балага карый торган нәрсә түгел. Күпчелек балага прикорм бары тик 5,5-6 айдан гына бирелә. Һәм прикормның аның беренче фазалары бар. Менә иң башлап әйткәнебезчә баштан яшелчә пюресен, ботка һәм итләрне бирәбез. Аннары күпмедер вакыт үткәч, озакка сузмыйча гына йомырканың сарысын бирә башлыйбыз 7 айдан. 7 айдан бала эремчекләр ашый башлый һәм 8 айдан ул бөтенесен ашый башларга тиеш. Ул балык ашый башларга тиеш, сыйык майлар ашый башларга тиеш, кефир эчә башларга тиеш, җиләкләр ашый башларга тиеш, киви, апельсиннар, мандариннар һәм хәтта чикләвек пюресын да ашый башларга тиеш. Без хәзер заманча караш буенча бала 6 айдан башлап 8 айга чаклы аллергиясе булмасын өчен грецкий орех, Астрахань чикләвеге, биндаль һәм арахистан ясалган пюрені әз генә ашап карарга тиеш дип саныйбыз. Чөнки ул аны ашап карамаса, аның соңрак менә шушы чикләвекләргә аллергиясе булырга мөмкин. Безнең әйткәнебезчә, менә хәзер прикормга карашыбыз үзгәрә. Заводта ясалган прикормнар да ярый, өйдә пешергән прикормнар да ярый. Гадәттә без булай әйтәбез. Баштан баланың ашаган ризыгы ул бик каты теге уылып, менә пюре дәрәҗәсенә китереп ясаган булырга тиеш. Шуңа күрә аны үй шартларында ясау бераз авыррак. Шуңа күрә әгәр дә без прикормны башлыйбыз икән, башлаганда кибеттән алган прикорм ул уңайлырак, җиңелрәк. Баштан гадәттә менә без шуңардан башлыйбыз. Ләкин прикорм ашый башлаган баланың аның тиз арада кисәкләп ашый башлау менә һөнәре килеп чыгарга тиеш. Ул кисәкләп ашый башларга тиеш. Кисәкләп ясалган прикормны әни кеше өйдә үзе әзерләргә мөмкин. Мәсәлән, тиз арада баштан ул яшелчәне пюре рәвешендә ашый. Күпмедер кыска гына вакыт үткәч, мәсәлән, 1 ай үткәч, без яшелчә пюресен рагу иттереп бирә башлыйбыз. Әзнәп кабаклар кисәкләп керә балага, кәбестәләр керә балага. Ит тә шулай, мәсәлән, баштан аны пюре рәвешендә бирәбез. Хәзерге вакытта хәләл маркалар бар, әгәр дә хәләл дигән сорау җитди булып тора икән. Аннары әкренләп кенә без аны тиз арада озакка сузмыйча пешергән фарш, бәләкәй генә кәтлитләр, бәләкәй генә фрикаделькләр рәвешендә бирә башлыйбыз. Шулай итеп безнең беренчедән без прикормны кертеп аны һәр вакыт теге киңәйтеп торабыз. Икенчедән бирелгән прикорм ул баштан пюре, аннары пешкән кисәкләр, аннары теге тагында эррәк, зуррак кисәкләр булып барырга тиеш. Соңгы елларда җимеш сокларын без 1 яшы тулмаган балаларга бирмәскә тәкъдим итәбез. Чөнки соңгы елларда без җимеш сокларын десерт дип саный башлыйбыз. Десерт дип саный башладык. Шуңа күрә хәзерге вакытта менә без әйткәнебезчә бүтән төрле ризыкларны бирергә тырышабыз, ләкин 1 яшькә чаклы бирергә ярамый торган ризыклар да бар. Аларны белеп торырга кирәк. Беренчедән ул шикәр. Шикәрне бирмибез бәләкәй балаларга. Икенчедән ул бал. Бал бик зыянлы булырга мөмкин. Бал аша балага теге бик зыянлы булган ботулизм дигән инфекция кергән мөмкин. Шуңа күрә бал бәләкәй балаларга 1 яшькә тулмаган балаларга ярамый. Өченчедән ул җимеш соклары. Җимеш соклары без аларны десерт һәм шикәр дип саныйбыз, аларны бирмибез. Тузны бәләкәй балаларга бирмибез, ләкин безнең өстәлгә күчә башлагач әкренләп тузны ала башлый инде ул. Һәм сөт, шулай ук ул 1 яшьтән узган балаларга да бирелә, 1 яшь тулмаган балаларга сөт чиста рәвештә бирелми. Иремчек бирелә әлбәттә, сыр бирелергә мөмкин,
кефирлар бирелә, ләкин сөт ул бар тик 1 яшьтән узгач кына бирелә. Имезу белән прикорм кертү алар бер-берсен туландырып тора. Алай булса да прикорм күбрәк бирелгән саен бала сөтне әзрәк имә башлый. Прикорм ул сөтне никадәрдер дәрәҗәдә алмаштырып торырга тиеш. Шуңа күрә күпмедер вакыт үткәч, мәсәлән, бала инде теге күпләп, әйбәтләп ашый башлагач, аның сөт имүе әзәя әлбәттә. Мәсәлән, 1 яшьтә бала күбрәк ризык ашый, әзрәк сөт имә. Әгәр дә бала 1 яшькә тулгач та күбрәк сөт имеп, әз генә капкалап кына ашый икән, бу дөрес нәрсә түгел. Булай гомумән алганда, иң әз дигәндә бала ана сөтен 6 ай имәргә тиеш, бу иң әз. Булай 1 яшькә чаклы имезү ул бик дөрес нәрсә, 1 яшькә чаклы имезергә кирәк. 1 яшьтән соң баланы имезергә әнисенең хәле һәм теләге бар икән, без педиатрлар моңа бик уңай карыйбыз. Бу бик уңай күренеш, әлбәттә 2 яшькә чаклы имезсә ярый, әлбәттә бу теге бөтен әнигә дә ярый торган нәрсә түгел, аерым герой әниләр бар, ләкин без педиатрлар моны хуплыйбыз. Бу әйбәт нәрсә. Соңгы елларда хәзер 3 яшькә чаклы ук имезү дигән сүзләр ишетелә башлады, ләкин әлеге вакытта бу теге избатланган фәнни рекомендация түгел, бу бар тик аерым бер фикерләр генә. Булай оптималь рәвештә, димәк, 1 яшькә чаклы, әгәр дә 1 яшьтән соң әни кеше имезергә тели икән, без бик моны хуплыйбыз һәм әйбәт дип саныйбыз. Бөтен нәрсә менә генетикадан килә дип уйлый кешеләр. Чынлыкта генетика ул һәрвакыт 2нче урында гына. 1нче урында безнең яшәү тормышы. Менә без үзебез ничек ашыйбыз, безнең балалар да шулай ашый. Һәм әгәр дә без балабызның сәламәт, дөрес туклануын телибез икән, без иң беренче үзебез дөрес тукланырга тиеш. Менә шуңардан башланырга тиеш безнең тәрбия. Тапшыруыбызны Ринат Ибрахимов башкаруындагы җыр белән тәмамлыйбыз. Ул язма безнең телевидение фондында саклана, эфирга 1973 елда язылып алына. Каралы аклы тасма Россияны ат казанган Татарстанның халык артисты Ринат Ибрахимовның иң беренче язмаларыннан. Мин Исаев Захмәтҗанова, янәшәгездә яхшы кешеләр, матур хәбәрләренә булсын дигән тәктә калып, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. любви.